Хайырлы күн, хөрмәтле коллегалар һәм безнең трансляцияны турыдан-туры караучылар. Сезне Татар информ мәгълүмат агентлыгыннан исеменнән сәламлыйбыз. Һәм бүген без барыбыз да Бөтен дөнья татарча диктант акциясына кушылабыз. Әлеге чара миндә милләтебезнең күркәм традициясенә әверелде, һәм анда елдан-ел күбрәк кеше катнаша. Сезгә дә телебезнең язмышына битараф булмыйча, бүгенге чарада катнашуыгыз өчен зур рәхмәт. Хәзер без сезнең белән тутырып үтәрбез бланклар. Сезнең барыгызның да каршыгызда махсус бланклар. Анда язарга кирәк үзегезнең исем, фамилия, әтиегезнең исемен, ил, регион, район дигән графаны тутырасы була. Шулай ук Казан дип язабыз инде, әйме? Телефон, шулай ук. Һәм сер-сүз, код. Әлеге кодны латин һәм кирилл алфавиты һәм саннар белән язарга кирәк булачак. Билгезне телефон һәм код буенча диктант.tatar сайтында кирип карап булачак. Димәк, менә бу сер-сүз ул үзегезнең билгене күрер өчен кирәк булачак сезгә. Һәм шушы кодны истә калдырасы була. Чөнки сайтка кергәндә код сүзе кирәк булачак. Кодны үзегез уйлап чыгарасыз әйе. Хөрмәтле җәмәгать, код 4 хәрефтә булырга мөмкин, ләкин анда хәрефләр һәм саннар булырга тиеш. 4 ме 8 ме бөтенләй тутырсагыз да без каршы түгел, ләкин аны үзегезнең телефоныгызга саннар һәм берничә хәреф булырга тиеш. Аха. Менә Макс. Шуңа күрә аны телефоныгызга яңадан бер фотографияга төшереп алыгыз, чөнки яңадан нәтиҗәләр билгеле булгач, шуларны кертәсе булачак. Инде без бүген мәктәп елларын искә төшерәбез, игътибарлы булу соралаймы? Код сүзне язабыз, истә калдырабыз. Анда хәрефтә саннар да булырга тиеш, латин һәм кирилл хәрефләре. Без хәзер барыбызны да тутырып бетергәнне көтәбез дә, Аллага тапшырып, кагыйдәләрне тагын бер кат искә төшереп башлап җибәрәбез. Әйдәгез теге мәктәптә укытучы әйтә идеме, арттагы рәтләргә тик кенә утырыгыз, кыбырсынмагыз дип. Шуңа күрә сөйләшмибез, уңга сулга карамыйбыз. Беренче чиратта без бүген үзебезнең белемнәребезне тикшерәбез. Без беркемне дә алдамыйбыз бүген, әйме? Алдасак, без үзебезне алдыйбыз килеп чыга. Үзегезне алдыйсыгыз килсә, пожалуйста. Код сүзендә тагын бер кат кабатлыйм, латин хәрефләре, кирилл хәрефләре һәм саннар булырга тиеш. Әлеге кодны сез үзегез уйлап чыгарасыз һәм истә калдырасыз. Ни өчен ул кирәк? Сезгә билге куелгач, сез диктант.tatar сайтына кирип, шушы сүзне язып, билгегезне карый алачаксыз. Тутырып бетердекме? Без әкрен генә башлый торабыз, тутырылып бетермәгәч, инде тутырып бетермәгәннәр ахырдан тутырырлар. Әле мин текстка керешмим. Бүген без Гомәр Бәшировның Шишмә моңы ничек җыр булды әсәреннән үзек язабыз. Текстны мин Татар информ мәгълүмат агентлыгы журналисты Гадел Әхмәтҗанов укыйм. Татарча диктантның төп оештыручылары Бөтен дөнья татар конгрессы халыкара берлеге башкарма комитеты, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы һәм Казан федераль университеты. Диктантны онлайн язучыларга, безне онлайнда карыйлар, текстны tatarshadiktant@gmail.com почтасына тикшерергә, җибәрергә кирәк булачак. Һәм татарча диктантны оештыручылар авыр сүзләрне билгеләп үткән, алар исемлек төзегән. Без әлбәттә журналистлар бу сүзләрнең барысын да беләбез, ләкин инде оештыручылар аларны искәртеп үткәч, без дә аларны сезгә тәкъдим итәбез. Алар безнең экранда хәзер чыгачак. Авыр сүзләр. Димәк, тәэсир, фәкать, пәйдә, мөрәҗәгать, газиз һәм шул кадәр. Без инде буларның барысын да беләбез. Булар безгә таныш сүзләр. Залда тынычлык һәм игътибар. Мин башта текстны бер кат укып чыгам, аннан соң җөмләләп сезгә әйтеп яздырам. Диктантны язып бетергәч, текстны тикшерер өчен тагын бер кат укып чыгабыз. Башладык. Шишмә моңы ничек җыр булды? Бу, точно. Все, гафу. Мин уже дәрткә кирип киттем.
Шишмә моңы ничек җыр булды? Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байытылганнары гына озын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? 3-4 көн буе Аккош күле урманнарында фақат шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. Шулай уйлана, эзләнә, дулкынлана торгач, тора-бара бер җыр тулайым пәйда булды. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән, җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән байыткан иде. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шулай көчле тәэсир итә икән? Югыйсә, булай карауга гади генә сүзләр бит. Чыннан да гади сүзләр. Сез каласыз инде, без китәбез ерак илләргә. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек иратның байтагы хатынын, балаларын калдырып, егетләр сөйгән ярларыннан аерылып, читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә, йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш, җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да, җаннарны тетрәндереп җибәрә. Кем белә, бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Әзерләнеп, игътибар белән яза башлыйбыз. Шишмә моңы ничек җыр булды? Әйе. Беренче җөмлә. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Безнең халыкта шишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байытылганнары гына озын гомерле була. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байытылганнары гына озын гомерле була. Бу җөмләне тагын бер кат укыйм. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байытылганнары гына озын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Ничек язарга шундый җырны?
Көчле тәсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? Көчле тәсир итәрдәй. Авыр сүз экрандаймы? Шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга? Өч-дүрт көн буе Аккош күле урманнарында фәкать шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. 3-4 көн буе Аккош күле урманнарында Аккош күле урманнарында Аккош күле зур хәрефтән языла инде, куштырнакларсыз әйтеп үтәм. Аккош күле урманнарында фәкать шул хакта уйланып Мен күпчелеккә карыйм, күпләр язылып бетерә. Журналистлар гаятә тиз яза бит инде алар. Фәкать шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. Cümlene tağın bir kat okuyayım. 3-4 kün boyu Akkış күле урманнарында faqat şul haqda uylanıp, dulqınlanıp yürüdüm. Şulay uylana, izlene, dulqınlana turgaç, tura bara bir jır tulayım peyda buldu. Şulay uylana, izlene, dulqınlana turgaç, tura bara bir jır tulayım peyda buldu. Şulay uylana, izlene, dulqınlana turgaç, tura bara bir jır tulayım peyda buldu. Lakin min yazganları söz gine bit әле. Lakin min yazganları İntonasiyaga игътибар итәбез бу җөмләдә. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лаеклы
музыкага салырга кирәк иде? Cümləni tağın bir qat oquyım. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Кызыл юл. Тагын бер кат әйтеп үтәм. Мин җөмләне бер кат укыйм. Җөмләне бүлеп укыйм сүзләргә. Авыр озын җөмлә була икән, җөмләне яңадан укыйм. Кызыл юл. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бир алмаганнарны да әйткән, җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән байыткан иде. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән байыткан иде. Cümləni tağın bir qat oquyum. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән. Җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән байыткан иде. Кызыл юл. Мин ахырдан укып чыгачакмын. Бүтән текстны тулайым, шул вакытта тикшерерсез. Мин интонацияны бик каты бүләргә тырышам. Сизәсезме? Кызыл юл. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шул кадәр көчле тәэсир итә икән? Җырның соңгы юллары ни сәбәпле
шул кадәр көчле тәсир итә икән. Шул кадәр көчле тәсир итә икән. Итә икән. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шул кадәр көчле тәсир итә икән? Югыйсә булай карауга гади генә сүзләр бит. Югыйсә булай карауга гади генә сүзләр бит. Киләсе җөмләне игътибар белән тыңлыйбыз. Анда шигъри юллар бар, шигъри юлларның ничек язылганын барыбыз да белә. Чыннан да гади генә сүзләр. Сез каласыз инде, без китәбез. Biz kitəbiz yıraq illərgə. Şınnan da gadi gənə sözlər. Siz qalasız indi. Biz kitəbiz. Biz kitəbiz yıraq illərgə. Tağım bir qat tekşirəbiz bu cümləni. Şınnan da gadi gənə sözlər. Siz qalasız indi, biz kitəbiz. Biz kitəbiz yıraq illərgə. Qızıl yol. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек ир-атның байтагы хатынын, балаларын калдырып, егетләр сөйгән ярларыннан айырылып, шиткә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек ир-атның байтагы, элек ир-атның байтагы хатынын балаларын калдырып егетләр сөйгән ярларыннан айырылып, егетләр сөйгән ярларыннан айырылып, шиткә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган.
Cümleni яңадан укыйм. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек Иратның байтагы хатынын, балаларын калдырып, егетләр сөйгән ярларыннан аерылып, читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә, йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Мин интонацияны бик каты сиздерәм. Юк икән, мин аны йөгертеп әйтеп китәм. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә, йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Кавышу шатлыгы арасында узган. Бу җөмләне тагын бер кат укыйм. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне өзә, йөрәкләрне сыкрата торган аерылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Яңа җөмлә. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да җаннарны тетрәндереп җибәрә. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да, диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да, Монда хәзер битәйне күп калмады. Диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да,
жаннарны тетрәндереп җибәрә. Тагын бер кат укыйм моны. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да җаннарны тетрәндереп җибәрә. Кызыл юл. Кем белә? Бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Кем белә? Бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле менә мин башта җөмләне укып чыктым бит, име? Кая хәтле укыдым мин аны? Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Җөмләне яңадан укыйм. Кем белә? Бәлки ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр. Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Әнә шулай җырга күчкәндер. Җөмләне укыйм. Бәлки халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Диктант тексты бетте. Хәзер теге укытучы әйтә, арган кулларны булай итеп алырга була. Ихтибар белән мин хәзер текстны тагын бер кат укып чыгам. Сез ихтибар белән тикшереп барыгыз. Интонацияләрне карагыз. Монда өндәүле җөмләләрдә, сорау җөмләләрдә бар име? Күп нокталы җөмләдә бар. Ихтибар белән тыңлыйбыз. Чишмә моңы ничек җыр булды? Безнең халыкта чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Әмма аларның халык күңеленнән нур алып, тирән тойгылар белән байытылганнары гына озын гомерле була. Ничек язарга шундый җырны? Көчле тәэсир итәрдәй шундый тылсымлы сүзләрне ничек табарга?
3-4 көн буе Аккуш күле урманнарында фақат шул хакта уйланып, дулкынланып йөрдем. Шулай уйлана, изләнә, дулкынлана торгач, тора-бара бер җыр тулайым пәйда булды. Ләкин мин язганнары сүз генә бит әле. Тулы мәгънәсендәге җыр булып яңгырасын өчен, аларны үзләренә лаеклы музыкага салырга кирәк иде. Кызыл юл. Мин сүзләремә музыка язуны үтенеп, Сара ханымга мөрәҗәгать иттем. Сара ханым бу көендә сүзләр ярдәмендә әйтеп бирә алмаганнарны да әйткән, җырны тагын да тирәнрәк, тагын да газизрәк яңа хисләр, кичерешләр белән байыткан иде. Кызыл юл. Җырның соңгы юллары ни сәбәпле шул кадәр көчле тәэсир итә икән? Югыйсә, булай карауга гади генә сүзләр бит. Чыннан да гади генә сүзләр. Сез каласыз инде, без китәбез. Без китәбез ерак илләргә. Кызыл юл. Өлкән буын яхшы хәтерлидер. Элек ир-атның байтагы хатынын, балаларын калдырып, егетләр сөйгән ярларыннан айырылып, читкә эш эзләп китәргә мәҗбүр булган. Димәк, халыкның байтак өлешенең ярты гомере үзәкләрне үзә, йөрәкләрне сыкрата торган айрылышу сагышы белән кавышу шатлыгы арасында узган. Элек-электән канга сеңеп калган әнә шул моңсу авыр сагыш җыр ахырында диңгез дулкыннарыдай актарылып килеп чыга да җаннарны тетрәндереп җибәрә. Кызыл юл. Кем белә, бәлки, ул миллион еллар агып яткан чишмәләребез моңыдыр? Әнә шул рәвешле җырга әверелгәндер. Бәлки, халыкның чишмәләргә булган тирән мәхәббәте әнә шулай җырга күчкәндер. Хөрмәтле коллегалар, без бүген Гомәр Бәшировның Чишмә моңы ничек җыр булды дигән әсәреннән үзек яздык. Татарча диктант акциясенә катнашкан барлык кешеләргә шиксез рәхмәт, коллегаларга да, безнең онлайн караучыларга да. Һәм инде әйткәнемчә, диктантны онлайн язучылар текстны tatarcha@gmail.com почтасына җибәрергә тиеш. Шул рәвешле аларга билге куелачак, тикшереләчәк. Һәм инде билгегезне белер өчен бүген язган сер сүзне язып diktant.tatar сайтында тикшерә аласыз. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм биредәгеләр инде эшләрне Ләйсан апага бирәбез. Ләйсан апа.